الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محترم جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгенге дәресебездә иншааллах без йоклаганда, сискәнеп уянып киткәндә, куркыныч төшләр күргәндә нинди догалар әйтәбез? Аның әдәбе ничегрәк икән? Шуларга тукталырбыз иншааллах. Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрендә Джабир бин Абдиллаһ радиллаһу анху тарафыннан риваят кылынган һәм сахих Муслим һәм Сунан Абу Дауд китапларында китерелгән хадистә килә, мөхтәрәм җәмәгат. Әгәр дә сезне шайтан ношар төшләре белән сискәндергән икән, димәк ношар төш күрәсең икән, куркыныч төш, ул вакытта сул җилкән аркылы 3 мәртәбә төкер дип әйтелә. Бу инде төкерү рәвеше, билгеле, шан төкерү түгел, ә бәлки шуңа авазда, шуңа якын булган тфу-тфу-тфу дип 3 мәртәбә әйтеп, инде сул җилкә аркылы. Һәм аннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 3 мәртәбә Аллаһка сыйынагыз ди. Әузу биллаһи минә шайтанир раҗим дип 3 мәртәбә кабатлагыз һәм бүтән якка борылып ятыгыз дип әйтә. Һәм бүтән якка борылып ятыгыз. Ягъни әузу биллаһи минә шайтанир раҗим дигән сүзне инде безнең халык белә, алхамдулиллаһ, менә шундый ысулы бар икән, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм сискәнеп уянганда тагын да беренчә төрле дога бар. Шуларның берсе ла илаһа илляллаһ вахдаһу ла шарика ла лахул мулку ва лахул хамду ва хуа аля кулли шайин кадир. Ягъни бу инде Аллаһ Тәгаләгә мактау, шөкер, сана әйтү тәртибендә килә. Димәк, бу очракта Аллаһ Тәгаләнең берлеген исбатлы торган, аз сызыклы торган сүзләр ла илаһа илляллаһ вахдаһу ла шарика ла. Аллаһ Тәгалә бердән бер һәм аның бернинди тиңдәше булмас. Ләхул мулку ва ләхул хамду. Һәм Аллаһ кулында бөтен нәрсә, ягъни ул бар нәрсәгә хуҗадыр. Аллаһ Тәгаләгә мактау булсын дип тагын бер кат искәртәбез. Ва хуа аля кулли шайин кадир. Аллаһ Тәгаләнең һәр нәрсәгә көче җитүчедер. Шул мәгънәдә, мөхтәрәм җәмәгать, без инде Аллаһның барлыгын, берлеген тагын бер кат ассызыклыйбыз һәм аңа мактау әйтеп китәбез. Аллаһ Тәгалә үзен зикер итеп, һәр даим шөкрана кылып яшәүләребезне насип әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.